yıl jite deyip әлі қайшан ғана жырлап ерген ек достар, инде бір ел ұзып та кеткен, инде яңа 2023 ел житерге бірнеше сағат уақыт қалып бара. Яңа елны бір өзіміне қаршы ала алмайм бит инде мен. Шулай булгач, бүгін қонаққа Қыш бабай һәм Қар кызын шақырырга булдым һәм қаршы алыгыз. Алар инде кирергә әзер. Әйдәгез, тәмле көрәш студиясында қонақта Қыш бабай һәм Қар кызы. Рәхим итегез, Қар кызын таныдым. Исәнмесез Қар кызы? Яңа ел Қыш бабай. Қыш бабай, безгә бүләк бир давай. Бүләк алып килдеңме? Әйбәт егет булдың ма? Бик әйбәт булдым, Қыш бабай. Менә тыңладым. Әнине тыңладым, хатынны тыңладым, балаларны тыңладым, бөтен кешене тыңладым инде. Алайса сиңа бүләк. Әйе, так, апшыгы, так, Қар кызы алып бир әле. Так. О, синең. Каяда синең? О! Қыш бабай, каян белдең мин иң яраткан әйбер бит бу бүтеге. Суда пешкән казылык бит бүтеге менә. Тутырма, менә мондый вариантын мин күпкә ныграк яратам. Мен бит Қыш бабай беләм нәрсә яратканыңны. Қар кызы шәнечкә бирсәң иде, менә аны шәнечкә булырга тиеш каядыр. Туктале, әллә пешереп китергән инде. Пешкән, эше беткән, ашарга гына калды. Бисмилlah. Аямсың җаным. Шыгырданский бит ул, Шыгырданский. Тукта, син Азат Абитов түгелме андый мондай? Мен Қыш бабай. Бездә кунакта бүген популяр җырчыларыбыз, йолдызлы дуэт пар дип әйтергә кирәк әле. Гөлсирин Абдуллина, Азат Абитов. Исәнмесез? Тулай алганда Абитовлар гаиләседер бит. Паспортта үзгәрттеңме фамилияңны? Әйтерсең. Әйтерсең. Паспортта әйе үзгәрттем, конечно. Ярар, шун күңелдә шатбыз сезне күрергә, аш бүлмәсендә. Рәхмәт чакыруыгызга. Яңа еллар белән сезне. Сезне дә. Яңа еллар белән сезне, дуслар. Алла бирсә инде бүләкләре килде, Кыш бабай Кар кызында. Хәзер монда пешерергә туры киләчәк, яме? Сезгә монда хәзер бик тәмле ризык пешерергә кирәк. Әгәр дә тапшыру ахырында шәп иттереп, дөрес иттереп дөресрәк, иң мөһиме дөрес без күрергә теләгән ризык пешерсәгез, үзегез төшенеп инде. Сезгә дә без әле бүләк бирербез, Кыш бабай Кар кызы. Кукмара кибетеннән, менә шундый Кукмара металл заводыннан дип әйтик әле. Бу заводыннан килгән туп-туры. Менә шундый Кукмара табасы. Оригинал. Оригинал. Теге Кукмара менә күрәсезме? Кукмара дип язылган барлык оригинал. Әйе, менә шулай. Әзер булсагыз, Кыш бабай Кар кызы, Гөлсирин Азат. Әзер. Без әзер. Без әзер. Ну, оригиналны котлаган өчен аерым рәхмәт инде. Инде 5 балл сразу куям. Китте. Я, Кыш бабай Кар кызы, Азат һәм Гөлсирин, карагыз, безнең тапшырыбызның шарты булайрак. Хәзер монда сез инде ризык пешерер өчен, әзерләр өчен, ике төрле ризык әзерләр өчен продуктлар пәйда булачак, әйме? Өстәгә хәзер җыеп куябыз. Сез башта икесенең берсен сайлыйсыз да, һәм шул ризыкны пешерергә тиеш буласыз. Мин беләм, Азат тыныч бул, мин кадәр укыдым, бик оста кулинар пешекче дип. Әнисе өйрәткән, әбисе өйрәткән, дөресме? Дөрес әйт. Шуңа күрә күңелең тыныч булсын. Ну, шулай да пешерергә туры киләчәк. Яме, карап торып булып таңда нәрсәдер эшләргә карарбыз. Ахырдан, тапшыру ахырында нәрсә килеп чыгарга тиешлеген миңа телефонга җибәрәләр дә, мин сезгә күрсәтәм. Мин аны хәзер үзем дә белмим әле. Шулаймы? Мин үзем дә белмим, миңа да әйтмәйләр, чөнки мин сезгә ярдәм итмәсен өчен инде. Шулай. Чөнки алып баручы бик юаш инде, менә гел ярдәм итәргә тора. Бигрәк тә теге яшь барларга, яшь әтиәне, бигрәк тә кыз бала үстерүчеләргә ярдәм итәм инде мин. Менә шулай. Ахырдан карыйбыз, әгәр дә дөрес туры килсә, сезгә тапшырыбызның генераль партнеры булган Кукмара металл заводыннан яшь гаиләгә менә бу Кукмара табасы булачак инде. Без аны әлбәттә Гөлсирәнгә тапшырачакбыз инде. Шулай бит. Әйе. Миңа күбрәк ашаучы ролендә гына бит инде. Табучы һәм ашаучы. Әйе. Пешерүче. Гөлсирән менә. Юк икән. Карарбыз. Ярар. Әйдә ул сценарийны уйламыйк әле. Мин ышанам, бүген сез барысында дөрес пешерерсез, әзерләрсез. Яме, мин сезнең өчен җан атам бу менә. Так. Шулай ук сезгә ярдәмгә киләчәк әйткәнебезчә инде менә Кукмара табалары, кастрюльләре нәрсә кирәк. Һәм әле безнең тагын бер генераль партнерыбыз да бар, ул да булса ЗМК Яшел Үзән сөт җитештерү комбинаты. Һәм дуслар, сезгә дә әйтим әле, Яшел Үзән сөт җитештерү комбинаты гомумән сөт җитештерү буенча Татарстанда сөт продукцияләре буенча ул лидерлар рәтендә. Барлык төр продукциялар югары сыйфатлы чималдан җитештерелә. Һәм менә бу очень важный корова, Васькино счастье, Обнимама брендлары астында алар
90'dan artıq mənə türlü produktlar yetiştirirlər. İndi görgənişə süt riziklarımında qaymaqlar, kefirlər, qatlıqlar, erimşiklərin nindiləri gene yok, nindi türləri gene yok. Alılar için, yaş üsmürlər için, uquşçular için, demekem, balalar için, sabıylar için, sizden sabıylar. Bizge gerekli indi. Kstати, молочный кухняда да шундай birni берелер. Ya şunday berelер. Ne alarnıqın berelер demekem. Çünkü dik şirin var. Çünkü təmli həmələ kuptan turuna kstati mənə onda aytırga. Эти вот земли октябрь айларында гана алардын яңа линиялары бар, какие-лар бир яңа артып туралар. Менә шундай, менә мондый әле синең күргәнең юк. Мондый әле миндә күргәнем юк иде. Менә малина дивизинде, җиләк, ура җиләк анда персик, маракуйя, ананас, яшел алма тәмләре белән шундай укучылар өчен менә шундай творог. Творог дигән аның тәме беләсеңме, теге куе йогурт кебек ул. Чөнки без аңа проба ясадык. Түзмәдек. Без инде аны без аны ашата калдык. Әле, кстати, halal күрдегезме? Вот, барлык продукция. Я, аларга да зур рәхмәтебезне ирештирәбез. Яңа айга бүләк кирәк булса, бер кемгә кунакка баргандаймы? Шәп бүләк бу. Әлбәттә. Монсы да шәп бүләк, ансы да шәп бүләк. Ярар. Башлыйк инде. Пешерик, яңа айга. Шулай итеп, менә бөтен карагыз, ризыклар истәлдә. Әгәр дә менә булай сызык-сызсак, моннан бер телле ризык әзерләп була, монсыннан бер телле ризык. Яме? Мында инде аңлаша, йомырка, кәбестә, май, сөт һәм бәрәңге суган. Бәрәңге суган, яшел шәләр. Яңа калса бу бер төрлерәк ризык кебек булар икесе дә. Бер кем ялгышамды. Монсында тавык, тушы, бераз гына суган кишер, ак май, плавленый сыр дигән. Берәтлегән сыр була инде, һәм бәрәңге белән су. Пек. Сейкән бу. Хәбис. Siz mi yok? Siz başta bir süt söyler hadi. Sütsüz aş. Yok. Yok, ben sütlü aş. Onda süt var. Ama sır aşı, sırны суп. Ne bilir şöyle bir şey. Tabi aşkma, nişap su gerek mi işte bu aşkı? Demek süt gene gerek. Süt bit koşa. Benim başıma da kelmiyor. Nerse eken. Mısından. Kökeği nerse eken da. Ayağın şaşam alayım. Min anlarım indi bunda it bulsa brengi galupsı nerse. İyi şu. Nerse sun. Munda yok munda it. Ne onda ol? Belki munda itni unutkanlardır. Yok itni siz akıllı. Siz akıllı it bitti yazdı. İt bitti. Bu da taşı bitti. Tak. Tutturma. Tak ayı. Nasıl mi bileyim? Nasıl? Mine mınsı nasıl etken nesege yaşam. Mene. Tonla yerin ne? Sır aşı. Senin onda bir pişirgenin var mı? O aşar gayrı taşımak. Min pişirgen var mı? İşte kaldıra olanı. Pişirgen var mı? İyi. Aysam sen pişiresin. Tavuk bilen tuguliydi o. Ece biz tavuk bilen pişireriz biz. İlatlar senin bilen. Ne da? Ha? Yaڭa ayla ne degan resept? Agar da hozir sizga o'xshasa bu reseptimi hali pishirib ulgurasiz. Biz buni hasoylarga tegishimi qo'shib. Nasıl bildimi? Endi nimasi uchun kerakmi? Men sen olsa boshqa atarmik, men mana bilmayman. Mısın söylediniz? Ece mısın söylagach, hozir kimgadir sholtiratamiz. Yani bizim da shunday bir opsiya bor, opsiya. Ul da bo'lsa, siz kimga da bo'lsa sholtiratib yordam bera olasiz. O'zingizni tekshirib qarar uchun sistemda shulay ekan, shuni pishirga o'yladik, yordam etadi deb. Kimga sholtirata olasiz? Mana telefonim bunda. Ul kishi kim? Sen ha gromkaga qo'yib eshitlasın. Aha. Hozir Ko'chqirtib. Men Aliyaga sholdiratam. Aliya familiya? Karachurina. Aliya. Boshqirdiston qizi. Так. Shunday ustami? Aning sirni supda ichida pishirgani bor endi. Shu bo'lsa. Telefonlar ko'tarib, mana mikrofonga eshitsin. Aliyush deb yozaman, Aliyush. Bu tomasi shuni. O Mirosina. Karachurina tu. Bilib turasan Aliya. Aliyush deb yozaman. U biladiri bu qaynani. U o'zi yozdirib taqirsa. Sholtirada bilsin. Olmayali o. Ha, 1, 2, 3, 4, 5 bo'ldi. Bitti. Yo'q, endi. Olmay. Sen kiming bor? Mening bor ne? Sholtiratamiz kimlardan? Do'st yigit Rustam Nasibulin. Bilasizmi ekan? Yosh yigit. Bilamikan pishirib. Nasibulin xotinni. Yuliyaga. Ama biz bir sholtiratdik endi. Yuliyaga aytdingda anga. Aytdimi? Rustamga o'zini sholtirat. O'zini sholtiratdi. Tak. Yuli bizga yordam etdi. Ama? Ayya. Qaysi sholtiratam? Sholtirat. Haydala. Qoladi. Alo. Men ham bilashdim deb boshlagan bor. Tatar shahar filarmoniyasi
Татарстанның Казанның шәһәр филармониясе Салим. Ayna şiay. Neyse hal. Burada men topshiruvda. Рөстәм, сәлам, тәмле көрәштә. Бүген сиңа шалтыраттылар. Aha. Әйе, монда булар. Хәзер син ярдәм итәсең инде. Белә ул белә нәрсә икәнен җаен. Җайын беләсең, тәртибен беләсең. Da, söyle. Ингредиентларын хәзер мен сиңа әйтәм. Син нинди ризык килеп чыкканын әйтергә тиеш буласың. Рөстәм, яңа еллар белән, бүген 31 декабрь бит, яңа ел белән сине. Üzerinde Şenkemöl'den yaman yıllar bilen. Rahmet, Rüstem. Амин, Син күрешкәч котлармын, яме. В общем, монда май, ак май, Ул әзгенә инде ярар. әзгенә май, әзгенә кишер, суган, тавык түше, демәк, су, бәрәңге һәм самое главное сливочный сыр. Ага. Нәрсә булыр Эретелгән сыр, плавленый. Әйе. Şu yine birinci mitrgedir indi. Pavlin'in sırda mitrgedir indi. İhtimal ki bütün üstünde bu targa da soğanlar verdi. Исеме ничек була икән? Sıramatıq. İseme mi? Юк, без Yok, ismi 31 dekabr була. монарда Али. Ölmekine точно alibi olmuyor. Ну, монда су бар монда Рөстәм. Шуңа күрә аштыр дип уйлыйбыз без аны. Әйе. Поеды сюда. Суны эчеп куяргамы? Баша суны эчәргә, аннары Суы иртәгә ішіп қойырға, бірінші ғинвар ертесінде. Исем Şimdi indi bütün üstün balgatığızda indi pişvaşlagandik. Bütün üstün balgatığızda pişirdik. Мә, Рөстәм, дөрес әйтәсең син. Рәхмәт, яме Рөстәм. Ярар, рәхмәт. Давай senlikte. Исәнлектә, яңа еллар белән. Давай, пока-пока, яңа еллар белән. Давай. Давай, егелегә сәлам. Aha. Былай булгач аш була инде бу. Ну, шулай булган. Булгатыгыз, ашалыгыз. Менә дөрес әйтә бит инде. Мин дә шулай дип әйтәм. Хәзер барысына булгатабыз да. Шөләбез дә. Нәрсә килеп чыга, шул килеп чыга инде. Яме? Аның исемен әйтергә кирәк. Sıramatıq. Нейсә, Сыраматык. әйе, шуңа юкмы? Теге хатын нәрсә бу? Sıramatıq. Sıramatıq диде. Аңладыңмы? Менә шундый ризык. Әйе. Исем тапмаганда шундый исем кушабыз. Киттек әле. Я, дусларым, шулай иттереп сезгә эш бирелде. Эшне эшли башласагыз була. Әйе, нәрсәне башлыйбыз, әйдәгез менә. Мин монда инде суны куйдым, кайнатырга. Хәзер кайнап чыгачак. Әйе, кайнап Кукмара чыккач. кастрюлендә. Без бәрәңгене турыйк хәзер. И тавыкны турыйк. Башта Кыздырабыз. Тавыкны кыздырабыз. кыздырып салабыз. Әйе, Кыздырып салабыз. Вак кисәкләр белән. Әйе. Бик яхшы булачак. Сезгә суган кишерне кыздырып саласызмы? Әйе. Әйе, бергә. Алайса сезгә 2 кукмара табасы кирәк була. Обязательно там кирәк. Монсында әйдәгез, монсында тавык булсын. Безгә кырышта кирәктер әле кишергә. Ансыда бар. Ансыда Ничә кирәк? Кыргыш. Кыргыш, турап Сез өйдә кем суганны турый, суганны кем турый? Бөтен нәрсәне мин турыйм. Элек мин турый идем, минем линза бар иде. Линза белән кем линза белән суган тураса күзгә үтмәй. Шулаймы? Әйе. Мин хәзер Әйе, син итне иккә ябышмы? Играт кеше иккә ябышырга тиеш. Ә син менә буларын баштамасын салып җибәрин, яме? Сез бу эшне эшләгән арада мин инде әйдәгез әле менә бөтен сезнең өстәл тулды кукмара табалары кастрюльләре белән үзебезнең генераль партнер турында да сүзләремне әйтим. Тапшырыбызның генераль партнеры Кукмара металл савыт саба заводы. Кукмара сода маркасы ул вакыт белән сыналган савыт саба үзебездә Рәсәйдә Кукмарада җитештерелә. Әлеге шәп, заманча, озакка чыдый торган савыт сабаларны сез интернет кибет аша алырга мөмкинсез. Яисә инде аларның фирменный кибетләре дә бар. Бар Кукмарада һәм Казанда 1 елы 4 фирменный кибетләре. Сез районда торасыз якынча Казанның? Аэропортка чыккан. Аэропортка чыкканда, димәк тыңлагыз игътибар белән. Иң беренче кибетләре ачылган Павлёкин урамы 114 адресы буенча менә сезгә шулай ук якын. Әйе. Икенче кибетләре Рихард Зорга 11Б, бу Горький парк, Саудия үзә менә бик якын. Беренче катында менә шул Горький паркның. Аннан соң Мусин урамы 23Б квартал. Һәм инде авиатөзелеш районында яшәүчеләр өчен, ул якка чыгып китүчеләр өчен Ленинградский урамы 27. Бу инде бәхетле кибетенең беренче катында. Менә бүген әгәр дә ул якларга биек тау, Әтнә якларына чыгасыз икән, яисә Мары якларына кирип чыгыгызда яңа елга менә дигән бүләкләр җыеп кайтыгыз. Шәп бүләк булыр. Җәмәгать авылда яшәүчеләр өчен баралары шундый теге Казан учаклары, учак дип аталган. Безнең телдә буржуйка инде. Ул учак дип. Аны багажникка саласында мин урманга да чыкканым бар. Шундыйлар да бармы? Әйе, бар әлбәттә, бар. Менә дигән. Мин инде ничә кешегә алып бүләк иттем, авылга кайтып куйдым, әгерҗигә. Үзеңә китерәсең? Үземдә дә бар. Әйе. Туйдым алайса гөлтегендә монда ташып җиргә. Әйтәм, тегендә дә алып куям берне, монда да берне алып куям. Рәхәт берәйме? Бик рәхәт. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Җәмәгать әйтәм, баш ватмагыз, яңа елга инде бүләк кирәк. Кукмара кибетләренә чабыгыз.
Firmaning logotiplari da bor halalarni. Aya. Turli diametr, nержавейка, boshqalar. Asi shu bog'itib turadimi? Qarali. Tezroq pishsin dedim endi. Tez pishadi, tez pishadi. Qarali, ayda bo'ladi. Sening Men quloq turim shol. Tege menim shunday qonga singan bo'lgaydi. sen demak ish pishmoqlar yozsaysan. Sen qomir yizig'ini bek usta deganlar sening. Manti ham ish pishmoqni bek yaratam pishirgan. Sen aşağı yaratasan endi. Qaysi sistemlarga kelib chiqa? Mantiqmi ish pishmoqmi? Tak, mantık aşağıya, iş pişmek aşağıya. Sizden çok şey yaşadılar. Siz umuman iki türlü mentalitetli kişiler bit. İkiniz sen mamadır kızı, mi? Sen Şıgırdan. Şıgırdan neyi? Çıtırdap turgan mana bizning anda tege. Yok çıtırdap turgan değil mi? Yok. Çıtırdap turgan. Çıtırdap turgan tatarlar yaşayın anda bizning tege. Mişerler. Da. Ay, onların mentalitet söylem bütünlüğü başka bir tane kulturu da başka. Ha, Gülserin başlap anlamaydı. Sen iyi mana aytali. Yelenib yetiş olmayım. Alara ona qo'yqanda men yesa on bilan yashagandami? Nechek? Yok, men iğrendim indi. Sen iğrendik ana. Yok, Tatarstanda şimdi kubrak yaşay. Aye. Ben bir de şağırdan da kirim bu. Men Şeyine. Necha topqir borib qo'ytding sen da? Bu qalay sizdirishing sen Şey yılgına deb aytayım. Aha. Yok, bu Yesh qo'ytasizmi Shig'irdanga? yeş koytira turuşabız. Qaysiyoqqa ko'proq qo'ytasiz? Qiz yog'inami, yigit yog'inami? Bir tire. Bir tire. Ha, bo'lmaysiz. Aye. Ay buluşkan yok. Yo'q, o'zi aytadilar. Xotin o'z yog'ini ko'proq torta ol deb. Azat nechak? Ha? Tug'an yog'ini ko'proq yeshiroq qaytarib Yok, albatta, beden kişi özüne doğan yana tartılar, конечно. Тем более birinchi Sen avtobus bilan jiberasan o'zing Shig'irdan. Yok, ayrım jibergen yok hele. Hozir tем более jibermin baba bo'lgach. Olay jibermin. Onu bütün sizde turab turim ekan men. Yo'q, qoldirsan da bularni. Nechak? Bunda bu bilasizmi? Bu sizning ixtiyorda deb aytaman men ani. Solsam bo'ladimi? Bu jitami? Jite, ansida jite. Nasılda qorib jibergan de. Bizga kajasi tugilmasaga biz ani ishlab qo'yib. Qo'ysimda bitta narsa qolgan. Bunda bitta narsa qolgan, ishlab turaman. Bunda moygina kerak hozir soldirga. Aydaysam oqma solabizmi deyman. Oqmay, mana ZMK'ning oqmayi. Shitirlab ketish ekan, mayda solib jiber. Çıtırdamı? Shitirdi. Yok, qo'rqa. Yani çok bu. Hadi özüm salam. Nechagina sen bola tobirroq qo'rqmaganni moy solaraaq qo'rqasan. Mana shuni olib turibman men. Tutma salam. Jitami şu an. Yo'q, olay. Normalniy, tamli bo'ladi. Tamli bo'ladi. Sol ayda qo'rqma. Çıtırdamı bit. Ümit oldağını ümidine biraz. Tekşirip qaraysan kelganda. Tak. Tak. Sol. Tanıştım mı? Ya bala şaqdan aytib sen o'tdilar, o'sha moy savolni bitqani buzmay ol deb. Men oqmoy bilan pishirgan bekor ota. Sen şu. Ayda aytdim. Shishlatib oling. Mana oqmoyda shishlatib olgach, shunday tamli bo'lar. Biroz gina tuz sibasan üstüne. Azgina tegi burushlab jibarasan, mana narsa. Gurman endi o'zim. Tak, mana şu şadır indi o. Ayni to'xtasin bir ağaçın beradi. Ağaçın. Avra qaptab jibarasan. Tamam. Sen tuz burush ol. Qo'shib ishlatirgan odam. Jida, mana azgina jigirib olsa, shulay tirib. Ez bulmasmısın bu? Ha? Ez bulmasın. Jite. El berengisi var bit. Ne tuzlab da jiber. Tuzlab da jiber. Ya, sizni tanishuv tarixingiz bizga belgili. Siz ikkingiz birgalashib ishladingiz. Aye. Shulay bit. Vagab fondunda tanıştık. Aye, Vagab fondunda birgalashib ishladingiz. Shunda chiqishlar yasadingiz. Aye. Siz bitali birinchi yilni ajrib ketmadingiz. Yok. Ana necha yil bir-biringizga mana qarab yurdingiz shulay. Biz necha yilsin? 2 yil. Ozod kelganda sen endi u fond anda ishlading. Tak, aye. Где-то 2 yil. Dostlar bulup verdik. Biz bir yakın dostlar idik. O men bütün silidriye. Sirlarini de sildireymi? Sirlerini de silidriye. Qizlar turida sildireymi? Eng yaratgan tema edi narsa. Asin Men kengash beradiringmi qizlarga qo'g'ilishlar? biledireyim sen. Menga mi? Aye. Yo'q. Просто tanlaydiringlar, haling og'ir ekan deb. Meni boshqa qizlarga предлагать etib bergan. O'zini iptesh qizlarima предлагать biledireyim. Ma'dan Mana degan aqlli yigit bor deb. To'xtali, o'zing onasini nechik bo'lib ketdingmi, sen yerib ketdi. Qarab, ikkimiz da Voy, ana aytirga ordersin aytganda. og'ir. Bütün narsa neyinde şul tutana yazışudan başka dostlarça, kollegalarça yazışkanlar dostlarça. Yo'q, qizib bitmay qo'yam boshlandim mana. Ayta alan ikinchi moyda u menga tinlab yozdi. Tak. İkinci mayda. Başka kunde yazsan alıp tinle yaza başlaysan endi şundan kete. Ha, butunla yazdı da endi. Mine seveyten koşan kozana kilesin deb ettim hele. Sağında deb şunda mı? Yo'q.
Sağanasın mı dedim? Bu 18-ci yıl mı, neçenci yıl? Bilmem neçenci yıl ekenin. Siz 19'da aylanışdınız. Biz 19 aya iyileniştik. Tak. Sizler 19'da mıydı qo'shni? 16 mindi, 17 mindi. Aye. Şol tire. Soğan turayım. Aye, soğan albatta. Men o'zimni bu adam Ya, etdim. yalgışmasam 17. Tak. Neyim işim bitti? Men da Maylı ish bitdi diyerdik. Koytan mı? soğanı turayım deyim. Aye, anlaşıldı. İkinci modatında yazdı da indi sen anladım. Aha. Bugün alay jingle Yok, töge. alay tügel. Men biledim bitinde o zat bir kızlarını yaratkanın. Tak. Şundaydın mı ne halisi? Bildirip gide turgan kişi tügel sırası. Aye. Şundan Şundan yazışa başladık da yazışa başladık indi nasıl Ela'nın kızı var idi o vakitte. tak. Hasiletimiz bitmesin de. Şundan O mena gel sürüdür indi. Ne seçirgen bilmeydi men bilmeyim. Uzunluk kızı. Şoy sırıydı mı ne? Nese böyle getirgen iken deyip. Mesela böyle yitirge. Olsun sırıydı mı? Mene agar da sana yazarga, agar da mene men senin kızın bulsam, men sana aytırım deb. Kakoy men xotini bularak da mena şunu al deb ayta almayım. Men şulay bülek mı? so'ray bilmayman. Çünkü men özüm pastayını bölek. Bular. Sen pastayanı bular. Men pastayını bölek. Padarak. Taraf buldun mu bu? Mantıklı. Ciddi mi bu? Ay işitken Jikkadir, beni jikkadir. koyuyor. Solsan bula mı? Bir de sol. Ha? Sol. Cemaat bizim Bismillahirrahmanirrahim. bizim bitkis pişiradigan rizq bo'ldi bugun. Balkim so'g'anda shundagina pishirish bilan. Yok kızdırıp sol. Qo'shiq yemasagis Yo'q, tuzini shundagina qo'yib qizdırib olsa qo'ymaymi? bo'ladimi? Ye şunu. Tuzini gana qo'yib qo'ymaymi? To'xtatib ali tuzi yengilroq bo'lgandir ana. Mında tuzu var iyi. Olaysa benim en tüp iş ide tuz tekşirirge. Men hozir bola bilan bo'lg'ach bek bir şaqta salarqadan tamaqrisi. Otib tuzganmi? Ko'p kerak tuz. Yo'q, to'xtat. Sen bittarini solam dedim tega. Mana ismi? Aye. Ha, sirni. Men chunki bo'lay tirib sola bilmayman tuzni. Men tirib soldim da, hayda tamam solam biraz buni. Bittimi? Ha, balay ittirib solasың sen. Или balay ittirib solasың tege. Ha, все понятно. Vaqt şuna ko'ra Anlaşılmıyor. Buldu. Menga qolsa jeydi. Tak. Nechta qoliqsiz? Yo'q, olaysa yarar. Men eng birinchi yirib ketib qo'yam bo'ldingmi? Mana shunisi anglashilma перепискалар ay. Şuna. Men shuni g'ina angladim. Mana bir vaqtni biz Şunu anladım. nechikdir to'g'lashdikmi, so'ng endi so'zga keldikmi, yozishmay boshladik endi. Ozatning ikkisi tunda bilan kishi bilan yozatiran G'adati yo'qqa chiqdi. Ey, sog'ina boshladim mana shu g'adatin. Sen. Ey. Uldag'indir endi. Ondan sonra sen nesa? Ne yazmaysan? Yo'q, u eng birinchi yozdi. Sog'inam deb. U birinchi bitinsini anglatdi. Ayi. Eng birinchi Ne sizdan kılay yo bo'ldi? shaqirdi. Ayi. Qaya bo'ldi o свидание? Qazanda? 14 da. Qo'yala. Appak 14. Kelib to'xtadim endi. Kelib to'xtading da. Ayi. No, u mashinada ko'p bergan endi anglashadi. Tanışkanda da şu maşinada tanıştık biz. Aha. Al birinchi свиданиеga keldim. Chiqdi. Chiqdi. Onları O'qishma. bu Kuziydimi? kızıydı bu gay. Ayi. Hali biz yürüp kirdik azirek. Neyler? Doğrularda. Gullet ettik de. Şundan tutungandır deyip bilem endi. Yo'q, siz bitta gastrollarda da birga bitindi. Gastrollarda birga endi. Biz u vaqtda Sen bu har vaqtda kuni duet deganda ne birga. Şarşı turadir yo'q. Sen duetlar bormi mana shu? Ne duet bizning ellanji yozmishlar. Duet bar edi. Duet bar edi. Ayi. Biz birinchi duetni yozdirganda hali 20 edik dostlargina edi. Ondan so'ng endi duet bo'laroq. Әлі алайдағын бек көп жырлап жүрдік, бізді қауыштырып берділер енді. Ayi. Ha. Ayi. Kile testa. Kiyev ham Benim nevesta. Gülşirin'in programması var edi. Gülşirin'ge iş Kiyev degen. Ha men qaradim bir tane, men keldim. İş Kiyev. Qaradim. Mamadış'ta şu konsertini koyabız. Biz bitinde işimizde Kiyev rolünde. Ayi. Men kelip kirdim de grimyorkaga. Gülşirin'in en iş keldi. Abi. Ayi. Kirdi de men şunda etken edim. Bayırtıp kana, isemiz mi sizin Kiyev'iniz deyip. Şu aytıp koygan edim. Еміне Сол. сен Киев. Дұрыс болып шықты. Салып қалды. Салып. И шулай болып шықты да. Da, da. Қазір клип искерін аласызмы? Қоплап Әйе. қойған ошны. Пророческий. Пророческий бұл да яра. Мына мұны қырсақ. Ondan sonra mına indi siz уже yigit bilen kız, er bilen xатын bularak sizin bir tane konsertiniz da burada
Gülserin'e iş kiyo diyen programmadansın buldu bitindi bu sizin tuyuşulay bek. Әйе. Андан соң түгел, андан соң Гүлсеринге- Үйлөнүшкеч булдуму сен әле бу программа? Yok, үйлөнүшкеч кенә булды бу той концерты. Той концерты ияләнешкәннән соң гына барлыкка килде. Шулаймы? Әйе, Без безнең той июльдә- сценарийсынан чыгып ясадык без аны. Июльдә үйлөнүштүк дә, ноябрьдә беренче концерт булды безнең. Әйе. Аха, ансы инде туй сценарийсы бу. Әйе. Шулай итеп инде концертыгызны куйдыгыз да, һәм хәзерге көндә сез Хәзер көндә шуны әйтәс килгән, менә тойның 5нче көндә булды бит. әйе. Хәзер без концерт программа төзедек, той концерты түгел дигән уже. Ну, 3 елдан соң дөресе. Туй концерты түгел. Әйе, алайсам безгә һаман той белән бер ел Әйе, йөрдегез инде. сездә генә той булды инде дип язалар иде. Һаман Язалар. бүләк җыя бирисез. Әйе. Менә шуңа без той концерты түгел дигән программа ясадык. Аннан соң теге. Беренче кызыбыз туды, инде ул үсте дигән программа. Бәби туе. Бәби туе, әйе. Әйе, тамам. Мосын да салып җибәрәм. Бүләк кирәк тагын дип. Әйе. Салсамында якындырып алып үзәне. Инде бәбигә килеп җиткәч, сез бит күптән түгел генә әтияни булдыгыз. Аллаһ шөкер. Әйе. Әле бер яшь юк әле. 9 Бер яшь. 10 Ага. 10 ай, шулай бит. Онай. Ничек бу әтияни булу? бик рәхәт икән. Монда җәмәгать кеше карап тора, балалары менә монда күрше бүлмәдә генә. Әйе. Ха, безнең командада инде ул. Яны гел әйтәм. Нянькалары бар. Күрдегезме? Няньканың кирәге чыга. Чөнки Чыга икән. кирәк чыга икән Әйе, әлбәттә. чыга Чөнки икән. гадәттә әбиләр карый, ну, әбиләр кемдер әле әбиләр әле пенсияга чыкмаган була, үзләренең Әйе. эшләре күп шулай бит. Алар бит инде синекеләр Мамадышта тора. Әйе. Никә Синекеләр шыгырдан. Шыгырдан да тиз генә кирәк булганда килеп җитә алмыйлар. Әйе инде. Мәшәкатьле бит инде. Күпчеракта минем энекәш йөри әлегә. Син бер туган инең. Әйе. Әйе. Ул бүген каясың менә, бүген кая? Ул эштә бүген Менә. суткада. Әнекәшең исеме ничек? Адил. Адил, рәхмәт. Рәхмәт сиңа. Ул безне саклый. МЧСник. Шулаймы? Әйе. 31 декабрь көнне инде хавыф хәтерләрсезлегенә эшләп чыгарга язсын. Амин. Адил сиңа. Адил Газур рәхмәт. Яңа елларны исән-имин каршы алырга язсын. Амин, амин. Әйе. Беләсеңме, минем нәрсә искә төште? Ну-ка. Яшь чакларны искә төшергәч, без Мишерләрем дигән концертлар белән чыгып киткән идек гастрольләргә. Әйе. Мишәрләрем дия. Әйе. Мишәрләрем дигән Сездә бар концерт бар юк иде. Юк, юк. Вот. Ни мишәр түгел бит. Ярар. Шуннан. Анда Дина апалар бар я, Латыпова. Әйе. Концерт һәр бер шәһәрдә барганда концерт, нәрсә ул? Сәхнә артында без бит йөрибез, Дина апа әйтә. Кара әле кызым, кара әле Гөлсери. Бу Азат сиңа карый да карый бу Мишәр малай диде. Син ничә бага карамыйсың ул дип әйткән бар иде. Мин кайдым. Син миңа карап йөргән Ә, мин әйтәм. Әйе, ну, Дина апа читтән сизгән Әйе, инде. сизгән. Дина апа шундый бит. Бәлки күренгәндер. Әйе, шундый бик акыллы ханым бу шундый. Дина апа Рафаэл абый сезгә сәламнар. Бик хөрмәт итәм бул парны мин. Бездә. Менә шулай димәк, булган инде. Әйе, Азат яшерә алмаган үзенең хисләрен. Күзләрен гасирен шулай бит. Әйе инде. Ну яшереп булмый бит инде. Булганы өчен. Әсәшендер яртын тулайым име. Гастрольдә йөргәндә кешене бөтен яктан беләсең. Бөтен якты ягын, караңгы ягын бөтен яктан беләсең кешене. Менә шуны белгәннән соң гашыйк булганмын инде. Әйе, остап шырга пешерә. Әйе. Матур, үзе җырлый. Әйе. Матур җырлый. Тавышлар туры киләме? Тавышлар туры килә. Теге ниләр, октавалар туры киләме? Тырышсаң килә. Ә? Тырышабыз инде. Тирәсезме, тырышабызмы? Әйе. Может, син әзрәк кенә ачып җибәрәбез? Ашабыз. Хәзер барысын да эшләбез башына. Сезнең, безнең эш инде тәмам диярлек. Нишен дигәндә безнең менә ул теге плавленый сырны гына саласы калды башка. Калганы эш, дисәгә аш, эштә, ә хәзергә реклама. TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Дуслар, якынлашып килүче яңа еллар белән сезне 31 декабрь бездә кунакта Гөлсерин Абдуллина, Азат Абитов. Әле ничә минут инде без сөйләшәбез, аралашабыз, пешерәбез, әле җыр җырламадылар. Бераз җыр алып килдегезме соң? Рәхмәт. Әйе. Юк, аерым җырласабыз да була. Мин теге дуэт белән әйтмим, дуэт булса. Юк, дуэт безнең Бармы берәр менә соңгы вакытта иң соңгы дуэт? туры килә торган бар. Да. Бәхетләр, шатлыкта, исәнлек Юк, ясаукта. юк. 2023 ел.
Yok. Тазалыкта Olsa da байлык. gel Резин Валиев сүзләренә Луиза Батыр Булгары көенә кышкы учак. Аны бик күпләр белә инде. Әйе. Бәсең дә ул шуны. Яңа карлар, әйе, миләш шул шуп бит инде. Әйе. Рамил Миндияр заманында, Әйе. мен Рамил Миндияр, Әйе. Әйе. Аны репертуарыннан улай. ул бит әлгүмән спектакльдән Әйе. Әйе. җыр икәнен дә мин аны хәтта беләм. Бик матур җыр. Әйе, бик матур. Әллә җырлыйсызмы шуны? Әйе. Әйе, җырлап дәвам итик әле без. Туктагыз. Ля, ля икенче. Беренче октаваны ля. Тананес Камил тавра Табаров. керек. Так, Тананес. Тананес. Каралар. Да, нормально? Шулай киләндиләр. Димәк, Разил Валиев сүзләре, Луиза Батыр Булгары. Әйе. Кышка, пычак. Кышкы тәмлекрәк. Яңа карлар, яңа елның кары ява. Кар üstünde uşak bulup, yeşillik yıllarım yana. Kar üstünde uşak bulup, yeşillik yıllarım yana. Рәхмәт. Молодцы, әфәрин. Яңа еллар белән. Әйе, яңа еллар белән бик туры килә торган җырыбыз бүгенге көнгә. Ярар. Яңа ел дигәннән инде бу елда бит менә балагыз дип әйттек име. Кызыгыз, сылу, әле монда кадерана сылу икәнне күрдем инде мен язларда. Инде һөнәрләре бар. Гоммән Һөнәре көннән-көн арта инде аның. көйлиме, килеп елыймы, бармы, музыкага тартыман сизелә бит инде бу вакытта инде. 50-50 бәуне җырлый башлауга сырасы дип минем артымнан кабатлый инде. Аннан Кышкырырга башка ярата. җырлар. Тавышы көчлеме? Бик көчле. Кафега кереп утырабыз да кычкыра башлый Балалар сөенеченнән. күрсә бигрәк. Балалар күрә. Әле тәпи-тәпи китергән ул бераз гына калган инде. Әзрәк баскалы инде Әйе, син. баскалы. Ну рәхәтләнеп үрмәле бери инде. Әле җигәрә башлагач, әле балакайларым. Инде җимерәбез. Җимерәбез, бөтен нәрсәне бәйләп бетерәсез әле. Гомумән яңа ел бәйрәмен яратасызмы? Яңа ел бәйрәмендә күбрәк эшләргә яратасызмы? Ял итәргә яратасызмы? Мин бик Өйдәме? нык яратам, чөнки минем үземнең дә, иремнең дә, әтиәниемнең дә, сеңлемнең дә туган көннәре шушы айда. Декабрьдә. Январьда. Январьда. Әйе, яңа елдан соң сразу. Син әтиәннәрең инде музыка өлкәсеннән мин беләм. Имеш шулай бит. Син сәнгатькә берсе клуб мөдире булган, берсе Әти- хореограф, Әйе, әти минем клуб мөдире, әнием хореограф, режиссер. режиссер. Әйе. Сезгә монда инде Әби бабай шулай. концерт программасында үзегезгә уйлыйсыгыз юк? Әйе. Аларга гына Сеңлем, кушасыздар. Шул без укыган нәрсәләр Алабуга Күллият. мәдәният һәм сәнгать күллиятендә укыта. Хәзер инде укыта. Әйе, Мин дә, әнием дә, әти дә шунда укып чыккан. Белем алгансыз. Хәзер әни, сеңлем шунда укыта инде. Синең әнин шулай ук музыка. Минем әни дә, әти дә. Бездә гомумән ике яктан да бездә барысы да җырлый, бии. Әти әй баянда да уйный, клубта звукорежиссер булып эшли. Әни баянга өйрәтә. Мәктәптә Менә сиңа. мәктәптә музыка дәресе бирә. Сеңелем инде бии җырлый. Укулеле да уйный. Укулеле тик бәләкәй гитара. Давай гитара. Аннан абый җырлый. Әниләр шулай алып баралар. Шуңа күрә ике яктан да Сезгә монда берләшеп бер целый ансамбль төзү була инде. Әйе, Зур. АА дигән. Әйе. Теге Абитовлар, Абдуллиннар. Әйе. Или аба да булырга мөмкин. Абба диергә дә була, Абба диергә дә булаймы? Бик җиңел. Әйе, Абитов, Абба, әйе, Аб, караймы, баша килмәйме? Әйе. Яисә Аб дигән. Ну, моны уйлап чыгарга була инде исеме. Әйе, җайлы. Нәрсәдер. Җайлы, әйе. Бөтенесе Теләк үзегездә, бөтенесе дә үзегездә икән бит сезнең. Әйе. Әллә кая. Вот шулай. Керем теге гаиләгә. Әйе. Кешегә бирәсе юк. Әйе. Барысы үзебездә. Идея өчен рәхмәт итмәсәгез дә була. Зур рәхмәт. Менә әле минем братишка энекәшем дә ислам җырларга ярата бик нык. Гитарада матуриттер уйный. Без аның белән менә бик нык җырлап Инстаграмнарга куябыз җырларны. Гитара белән. Замла җырлап, Без аның белән интернетка куясыз, Instagram сайтына дизәме? яра. Давай. Без аның белән җырлап интернетларга куябыз. Менә, молодцы, әфәрин. Хәзер вакытта карыйдыр инде. Үзе эшләп итәләр бүген. Юк, минем бит ике энекәш. Икәү менә. Әйе, монсы бәләкәй.
Дүртәү мені иң олысы. субханалла, машалла. Мен оның ең олысы, Юга, анам сіңлім бар. Адель тоже гитарда ойнау? Иә, тоже ойнайды. Ансы көбірек нервіда ойнатар дейді. Жоқ, ансы көбірек Жоқ, тыныштырақ. ансы ул бит біздің баланы қарап тұра, айтырға ярамай. Жоқ, ол біздің холқы бойынша бек тыныш. Яра, өзіңіздің құлықлар кім көбірек тыныш, кім көбірек қабылып Біз икіміз әке жаны кездер. Әтеш жылында туған. Икіміз де былай айтырабыз. Шұрна сұрамақшы, мына бұйыл қоян елі жетелік. Қойсығыздың елі деп ойлаған еменде. Икіміз де әтеш жылында туған. Гүлсерім бір күнге иртерек туған. Шуқышасыз ма? Бұлғалы ма? Бұлғалы енді тұрышабыз. Қойса әтеш тезірек. Бұла! Башта бірінші 5, 6, 7, 8, 9, 10 елда вообще болағалы ол. 10 ел барамын әлі. Әлі Көресіңдер алдай кінерден. вообще деген үйленгеш ең ауыры бірінші ұлттық сыйлығына дейді. Ну бір 10 ел анатсың. Анатсың нормаль ғайлелерде енді ол кейге салынырға тиіш. Біздің Аллаға шүкір кейге салынды болған енді кіртіңгіне жайлаштық. Бұла, ну, ел қоя білсәң. Гүлсерин деп жібер. Не факт. Не факт. Ай, ғайле баштағы бары бір еріңді ол. Бұл өзін шылай деп сезерге тиіш, еме? Сезерге болса да. Сезерге өзін шылай тұярға тиіш, еме? Міне, қатын қызым бүтін зеректілігі шында үйретімен детеген. Әжіребәлі, ғайлелі кіші бұлара. Әрі, шынты бала мәшіғатлары білен де тұрмыш шылай ұза ең мұхим, міне, аның тірек екендігін сейсең, ышанышлы тыйл болса, тәмді ризықлар пішіріп ашатса, білмәтлеріні жылып, тұрса шестап өтіклеп берсе, қатыңызға әш көбейді. Әш көбейді. Ең мұхиме сіз бір-бірісін бар барамыз, сіз бір үлкеде. Міне әлі бик матур жырлады-ғыз, тоғыштарыңызда тұры келе, матур яңа жырлар кітабызында. Яңа жырлар, яңа дуэт, чүнки жыршы жырлы парлар алар көп. Қадыр нечектерді, сіз міне тауыш білен алдырып, репертуар білен. Әлі біздің классикларымыздың жырларын жырлайсыз, шылай бет. Яңа жырлар яздырасыздар. Клиплар. Клиплар міне яздырға тұрабыз енді. Мына шыш күндерде ола берсе шығырдайынды ол. Амин. Алла берсе. Ера, оңыштар тілеп қаламыз сізге. Рахмет. Біздің енді мұнда, бір іш қалды. Ең мұхим, ең ауыр іш. Мен мұсын туғай. Ашып шықтың, олай ма? Сіз солығыз. Яры ма? Сіз сырны солығыз. Мен ешілшелерін туғын. Ешілшелерін. Жоқ, Улен. Салай ма? Бұл оғалы, әйбет. Мен салғанда сарыны салған еді. Сен пішірген бар мұндай ашын? Мен пішірген бар. Қошам пішірінсің? Мен интернеттен қарап алған едім. Бір таныш егет пішірген еді. Пішіріп қарадым мен. Ләкин мен теге дружба сыры бар бет. Шоны салған едім. Мен пішірген едім, дұс егеттен қораған едім анайма. Ләкин мен салған едім ikінші түрлі сыр. Шокмақ. Сеңа қазір мұна мұндайын салыра кеңеш етеміз. Мұнсы әйбәтірек болырдыр. Тегісі мен жебі бітмәген еді. Мұнсы искитке шағынан, бірәсің ма? Қарайды, сілда матур болды. Рахмет сеңа Васкина шәсте. Алтын түсіне кірді гіл. Алтын түсіне кірді. Достар, біздің қазір дегустация шықпады. Тоқта қыздар, біздің сізге ойын бар. Біздің қазір сізге ойын болашақ, ләкин ойынға қадар желек қышытқан ол кеңештерді көз салайға. Сәлем дұсқайларым, бепкейлерім, яңа ел бейремі білен сізні жаны қайларым. Нешексің, бейрем табынығыз әзірмі? Юк болса бұршылмағыз, әлі уақыт бар, үлгірерсіз. Мен Жилек апағыз қышытқанывыда сізге бір неше яқшы кеңеш берімін. Ұзаққа созмек, кеттік. 2023 ел қоян елі болғаш үстелде ниф қойым ұсылушие қоян етінен ризықлар болырға тиіш түгіл. Қос, үрдек, тауық пішірігіз, ләкин қоянға тиесі болмағыз. Қоян вегетарианец болғанға көрі, яңа ел табынында бек көп ешілше, желек жемішлер болсын. Е кесіп қойығыз, е гарнир етіп пішірігіз, е салатларға салып жіберігіз. Шулай көп етіп ешіл үлен қолланырға да ұнытмағыз. Ең мұхимі юмшақ достыбызның яратқан ризығы кешір һәм кәбісті 100% сіздің үстәлігізде болсын. Кітір-кітір кеміресізмі, салат етіп тұрайсызмы, е болмаса десерт ясайсызмы, онсыз сіздің іш. Әйткенімше, болсын мынауы.
Шулай эшләгән очракта куян йылы да сезнең гаиләгә муллык китерер, җылы, йомшак көннәр бүләк итәр җаныкайларым. Иң мөһиме тыныч ел килсен. Яңа еллар белән сезне дускайларым. Алдагы елда очрашканга кадәр пока-пока. Я, Җиләк апага бик зур рәхмәтләр әйтәбез яңа еллар белән аны да һәм сезгә уен. Уен яңа ел турында. Мин сезгә сораулар бирәм, сез миңа җавап бирәсез, яме? Әйдә. Менә монда икегез дә җавап бирсәгез була, аерым-аерым җавап бирсәгез дә була, кемгә нинди вариант килә, башына тикшереп карыйбыз. Иң беренче сорау чыршының туган ягы. Чыршының. Шыршының Әйе. урман. Молодец, дөрес. Ә син нәрсә буйладың? Амадыш дисәң дә дөрес буладыр, Әйе. Шыгырдан дисәң дә дөрес буладыр, Ярар, все, аңладым. Канада дисәң дә. Киттек. Кайсы илдә яңа ел төнендә сарымсак белән бал ашыйлар? Менә монда вариантлар бар. Венгрия, Австрия һәм Польша. Венгрия, Австрия, Польша. Кайсы илдә? Әйдә сөйләп карасың. Сарымсак белән Бал ашыйлар. Бал. Бал белән сарымсак. Яңа ел төнендә Яңа ел син төнендә. шугылыйсың. Синеке. Польшадыр. Синеке Польша, синеке? Австрия знаем. Яра, синеке Австрия булсын. Ә син молодец, Польша. Мен беләм. Әйт. Мен Бер беләм. балсың. Әйтмәм менә. Кешеләрне танып булмый торган бәйрәм ничек атала? Хэллоуин. Хэллоуин. Як инде. Без яңа ел турында Яңа сөйләшәбез. ел. Ну менә Москва китме? менә әйе, башладым бит инде. Ничек дип атала ул бәйрәм? Карнавал. Мас? Маскарад. Маскарад. Әйе, маска дип әйттең бит инде. Монда барса җиңел. Кыш көне кешене нәрсә аяктан йыга? Боз. Җил. Кар. Давам итеп бетер инде. Быз Лавак. белән хатынны әллә. Мин Бызлавык, дөрес җавап бызлавык. Кайсы илдә Кыш бабайның исеме? Яулупукки. Яулупукки. Бу нинди корейскийга охшаган. Я. Юк. Финляндия. Әйе. Бирең акыллы икән. Бик акыллы, мен китаплар укый бит ул. Шуңа күзен бетергән инде. Әйе. Ярай, ясадык бит инде. Ясарык. Әйе, ясаттык. Ясаттыгызмы? Әйе, ясаттык. Теге лазер белән. Әйе. Яндырдык. Коррекция. Әйе. Аллага шөкер. Молодец. Оливье дигән салат кайсы илдә популяр? Франция, Россия һәм США. АКШ. Россия. Россиядәдер ул. Икегезгә шо дидеме? Әйе. Икегезгә точно шо дидеме? Әйе. 100%мы? Юк менә. Молодцы. Дөрес. Бездә инде әлбәттә. Так, ул бик сәер шәхес. Көчле тавышлы. Соры төстә, чыршы тирәле әйләнә диләр бер җырда. Сыры төстә. Әйе. Сорок. Серыймы? Әйе. Көчле тавышлы, Көчле тавышлы. Бүре. бик көчле. Бүре. Бүре. Дөрес. Я злой, Бүре. серый, страшный Я волк. стой ужасный серый волк. Точно. Кышка кадәр көткән зур бәхет, шатлык китерә торган әйбер. Кышка кадәр көткән зур бәхет, шатлык китерә торган әйбер. Бүлек. Менә кая була ул бүләкләр? Кыш бабай сумкасында. Сумкасы түгел, ә? Чыршы Шыршы төбендә. төбендә. Юк, сумкасында түгел, ә? Капшыгында. Капчыгында. Капчыгында, әйе. Мин сумка белән килмәде бит бүген кышавай, капчык Әйе. белән килде. Әйе, шо. Шулай шулыбыз, әйе шулай шулы безнең. Иң беренче уегызга килгән җыр, яңа ел турында. Яңа ел сиңа да. Үлем. Шул җыр. Яңа ел Әйе. сиңа да, миңа да җырлап бетер. Сөйеніш китерсін, тағын бір ел үткәш, яңадан килерсің. Сиңа да шул җыр килде. Әйе. Менә бит. Тонесма туркилмәде. Чыршы турында нинди җыр? Шыршы, шыршы біз сине, сағынып кеттік ел бойы. Шыршы, шыршы біз сине, сағынып кеттік ел бойы. Син тағында матурырақ бизәңгәнсің бу юлы. Hey. Син тағында матурырақ бизәңгәнсің бу Кыш бабай турында. Кыш бабай, безне бик ярата. Ул безгә яңа ел бүләге тарата. Я, булар турында җырларны белдегез, ризык турында берәр җыр. Ризык монда. Чәй, аш, су, алма, Бәрәңге. пирог, бәрәңге, кишер, суган. Әйдә. Салқын шей, әйдә шей булган. Әйдә. Гөннәрем шулай узармы гел, сине генә көтеп. Hey! Ялгызым өстәл янында суынган шәйләр эчеп. Ап, кайнар ашлар ашап. Әйдәгез, яңа елга теләкләр, иң соңгы бирем шулай.
Яңа елга теләкләр диелгән. Аха. Dillerimiz tыныч, күкләребез аяз булсын. Амин. Бер-беребезне хөрмәт итеп, яратып яшәргә язсын. Әйе, һәрбер гаиләдә тынычлык булсын һәм әлбәттә һәрбер кешенең күңелендә тынычлык булсын. Яңа еллар белән сезне. Яңа еллар белән. Менә уйлаган әйтерсең, ирләребез балалар карашырга булышсын дип. Күп итеп акча алып кайтсын. Амин, амин, амин. Безгә туздырып торырга гына язсын. Амин. Тагын. Балалар исән сау булсыннар, үссеннәр дөресрәгә. Менә тәҗрибә. Менә шулай. Тәҗрибә. Ярар, җәмәгать, безнең дегустациягә килеп җиттек. Дегустация хәзер бергәләшеп монда тәлинкәне алабыз. Якраз җик вакыт итеп торады глицерин укропны. Шуны тәлинкәгә салабыз да дегустациясыз. Һәм тикшереп карыйбыз, дөрес пешердегезме сез, юкмы? Шулай итеп, менә мондай ризык килеп чыкты бездә, мондай аш, бик тәмле аш. Исемен ничек булды әле моның, Азат? Сыр ашы. Сырлы аш. Сырлы аш. Сезгә. Әйдәр дә берәкче туна сырлы бу. О, шундый сырлы. Гелтегә сырланып тора инде дип әйтәм. Абы сырлы аш. Әйе. Хәзер сез көләрсез микән, җыларсыз микән? Сөйнештән дип әйтәсем килә. Менә шундый ризык килеп чыгара тиеши. Менә бит. Кара. Шул булган бит инде бу. Күтеп түгел шул монда. Монда кириешкалары гына юк. Әйе. Кипкән Менә ипиләр. алтын төстә. Не, кара да, бөтен нәрсәсе шул. Мин сезне чын күңелдән котлыйм. Туктагыз, котлаганчы барыбер бүләген тапшырганчы Юк, ашап дегустация карагыз, сап нәрсә булган карыйм. микән? Матурлыкка матур да. Әйбәт булгандыр бу. Ойнар әле ул. Ой, туканина. Без монда җәмәгать суган белән кишерне кыздырдык, салдык. Так, тавыгын кыздырып салдык. Ойнар. Ойнар. Тәмле. Тәмле мәшин кал. Аннан соң ашап Тәмле. карасыз. Шуны тәмле. Тәмле тора. Ой. Бискит иш бу минеке булачак. Ярыймы? Димәгез, яма. Ярар. Сабой. Монсы минеке. Үзем биреп китәм. Безгә бүген ярдәмгә килде тапшырыбызның партнеры ЗМК Яшел Үзән сөт җитештерү комбинаты. Ул Татарстанда сөт җитештерү буенча лидерлар рәтендә. Күреп торасыз менә аларның теге Васькино счастье, очень важный корова, обнимама бренд арасында бик күп 9 дистәдән артык төрле продукциялар җитештерелә. Сөтләр, катыклар, кефирлар, төрле иремчекләр, творглар, әшмәтән дисең монда. Һәм башкалар. Кичкенә балалар өчен дә, мәктәп укучылары өчен дә, алалар өлкәннәр өчен дә, безнең өчен дә, үзебез дә бик яратып кулланабыз аны. Инде менә яңа линиялары чыкты. Укучылар өчен күреп торасыз монда. Тегесен алып кара, яшел алма. Нәрсә белән? Менә шундый творог бар, әмма творог дигән җиләк, ананас, маракуйя, яшел алма. Ул мәктәп укучылардан биреп җибәрәсез көн дәвамында аларга энергия биреп тора ди. Менә мосын сезгә биребез әле, яме? Сезгә дә бүләкләре бар. Яңа ел бүләкләре әзерләделәр. Ой, рәхмәт бик зур. Игезгә алып кайтасыз, үзегез ашыйсыз. Миңа да бүләкләре бар, сезгә дә бүләкләре бар кибетләрдә. Так, һәм инде әлбәттә безнең тапшырыбызның генераль партнеры безнең белән инде ничә еллар дәвамында менә 9нчы ел безнең белән бергә Кукмара металл савыт-саба заводы. Аларга инде без чиксез рәхмәтләребезне белгертәбез. Аларны яңа еллар белән шулай ук тәбриклибез. Зур рәхмәт аларга безнең белән булган өчен. Синдереп тора безнең генә түгел, безнең бөтен халыкны, Рәсәйдә яшәүчеләрне, татарларны гына түгел, бөтен халыкны да синдерәләр менә шундый табалар, төрле диаметрдагы табалар, тоткалары алына торган, алынмый торган, бәлеш пешерә торган, манты пешерә торган, эч пешмак пешерә торган һәм ипи сала торган шундый савытлары, бөтен нәрсә бар, казаннары бар, актив ял эчендә, пассив ял эчендә, бөтенесе күп. Так, һәм нәрсә дип әйтергә кирәк, бу продукцияны сез алырга мөмкинсез инде интернет кибеттә һәм шулай аларның фирменный кибетләре бар. Кукмарада кибетләре Казанда 4 адрес буенча урнашкан. Павлюкин урамы 114, Рихард Зорге урамы 11Б, Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, Мусина урамы 23Б һәм Ленинградский урамы 27 бу авиатөзелеш районында. Һәм менә бу табаны шәп иттереп, шын күңелдән рәхәтләнеп мин инде гаиләнең башлыгы Азат Абитовка түгел, Әсиямә тапшырам. Гаилә учагын саклаучы Бесирин Абдуллинага. Рәхмәт бик зур. Бесирин Абдуллина Абитовадыр, шулай бит? По паспорту әйе. Паспорт шулаймы? По паспорту шулай. Я, матур теләкләрегезне әйдәгез ирештерегез. Тагын безгә инде хәзер менә TMTV телеканалына. Сезгә беренчән бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Хөрмәт итеп чакырганыгыз өчен. Әйе, без инде күптән карап барабыз. Гөлсинә әйтеп үтте инде, киләсе килгән күптән, Аллага шөкер менә чакырдыгыз, без килдек. Миңа калса бик матур тапшыру булды. Бик та матур. Әйе. Бик матур яңа ел тапшыру булды. Әйе. Шундый көнгә дә әле туры килгән. Шундый безнең яраткан бәйрәм көненә килгән. Зур рәхмәт сезгә. Уңышлар һәм алда көннәрдә бергә эшләргә, күрешергә, ял итәргә язсын. Амин. TMTV-ны карагыз. Әйе. Бездә инде сезгә яңа җырлар, яңа клиплар
tilep kalabız emi. Biz birinçilerden bulup kururuz TMTV telekanalı uşanası kile. Şulay bit. Vallahi birse. İcad etmişler hem elbette indi kızı kileşekten de kim bile belki ulları kızını kızları kızını ama özünüz kararsın yani Allah Teala kimne bire sağ selamet bağlar üstüne yapsın sizge. Kileşekten mağdurlar bulup etkenimşe konsertlarınızı koyurga yazsın. Dostlar, sizin kabattan bütün TMTV telekanalı isminden şulay Temli Crash redaksiyası isminden de yakınlaşıp gelişiyor. Şimdi mene kelip jitken 2025 yıl bilen tebrik ederiz. Sizge isenlik sağlık, ayaz kuklar hem aşlarımız temli olsun mene. Üstellerimiz, iyilerimiz rizıklı olsun ayı, mul olsun. Sağ olunuz, yama yıllar bilen siz dostlar. Yama yıllar. Yama yıllar bilen, yama yıllar sağ olunuz. Kilesi yılda aşırışırız.